Аузу биллахи минаш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга салават шарифларыбыз булсайды. Алхамдулиллах, Аллах субханаху ва тааля рахматы белән, баракаты белән, менә шундый мөмкинлек, алхамдулиллах, Аллах Тәала безгә бирде. Шушы көннәрдә инде менә бу сәгатьләрдә ахшамнан соң ястөгә хәтле менә без инде буадан имамнар әзме күпме бераз вагазлар сөйләп, менә шушы үзебезнең халыкка, мөселманнарга бераз гына үзебезнең дин турында мәгълүматлар, бигрәк тә инде безнең закламыйча инде берничә генә көн калды, 10 көн генә калды. Рамазан шариф айы килеп җитә, алхамдулиллах. Аллах субханаху ва тааля барыбызга да исән-сау шушы Рамазан шариф айларыбызны каршы алып, уразаларга кирергә, иншаллах, мен шушы уразаларны тотырга Аллах Тәала насыйп итсә иде, иншаллах. Һәм инде менә бүген кичкенә генә вагазымда, шушы кыска гына вагазымда үзебезнең шушы диния назаратыннан гуләмәләр шурасының шушы ахыргы карарларын укып чыкмакчы булам, шушы ахыргы карарларын, шушы бигрәк тә инде Рамазан шариф айларына карата. Чөнки инде быел Рамазан бераз үзенчәлекләре уза, чөнки инде элекке елларда алай инде безнең Рамазан әлбәттә узмый иде. Таравих хакында да, инде мен шушы намазга йөрү хакында да, шуңа күрә инде менә бу уләмәләр шурасының ахыргы карарларын бераз гына әзме күпме без ишетеп калдык, иншаллах. Беренчедән инде уләмәләр шурасы шушы ураза хакында инде безнең беләбез. Беренче көн, Рамазанның беренче көн, димәк беренче көн дигән сүз инде ул шушы көндә инде без уразага керәбез. Ул безнең була 24 апрельдә. 24 апрельдә без инде уразага ниятләп керәбез, сәхәргә керәбез. Әмма инде 23 апрель инде без таравих белән башларбыз, иншаллах. 23 көндә инде безнең ахыргы ураза көне була. 24 майда безнең инде гаит була, иншаллах. Бәйрәмебез була. Һәм инде шулай ук безнең инде бераз таравих намазлары хакында да бер-ике сүз әйтмәкче булам. Быел инде таравих намазлары мен шушы гомумән бөтен дөньяви хәлебезгә карата инде шушы коронавирус ауру сәбәпле, шушы таралу сәбәпле инде без уразаларны алхамдулилlah без тотабыз, чөнки анарга инде бернинди тәэсире юк. Әмма инде таравихларга инде без мәчетләребезгә быел җири алмабыз. Чөнки инде ул безнең мөселманнарның диния зарятының карарына түгел, бу инде гомумән Татарстан Республикасы мәчетләрендә бернинди намазлар, җимгалар, таравихлар алар инде укылмаячак. Шуңа күрә инде таравих намазларыбызны без инде үдә укыбыз, иншаллах, үзебезнең гаилә белән. Монда да бәлки инде үзенең бер хикмәте бардыр, бәлки үзенең бер Аллах субханаху ва тааля тарафыннан инде бер шундый бер ни бардыр. Чөнки инде гаилә белән үдә азаннар әйтеп, намазлар укып, таравихларны укып, таравихларны әйтеп, бераз гына гаиләгә вагазлар сөйләп, бәлки шунда да үзебезгә без инде максималь рәвешендә, хәтта шушы мизгелләрендә, шушы сәгатьләрендә, ушбу көннәрендә инде бушка уздырмыйча гына гаиләгә бераз файда кертеп, үзебезгә файда кертеп тик торга түгел инде, иншаллах. Һәм менә шулай ук уләмәләр шурасының шундый бер карары нисап хакында, чөнки инде күп мөселманнарның инде алар күбрәк Рамазан айларында закатларны түлиләр. Шуңа күрә инде закат быел инде түләнә 280 мең сумнан. То есть нисабы 280 мең. 280 мең нисабы. Шушы нисаптан инде закат түләнә. Һәм нисап күләме инде ул безнең фитра садакасын нисабы күләме инде ул 22 мең. То есть кемдә 22 мең бар икән, анарга инде фитра ваҗиб. Фитра түләү ваҗиб булып тора. Фитр садакасы. Менә шуңа күрә инде ул фитр садакасының күләме 100 сум, әгәр дә инде безнең бер кешедән минималь рәвешендә, һәм инде йөзем буенча инде бу инде безнең арпа белән исәпләгәндә, әмма йөзем буенча инде безнең 600 сум. 600 сум инде фитр садакасы безнең була. Шулай инде әгәр дә кемдер уразаларны тота алмый икән, уразага керә алмый икән, Демәк, анарга инде фидия садакасы түләнә,
bir көнгә инде 200 сум. Ураза тоталмау дигән сүз, әгәр дә инде аның дәвамлы бер ауру булса, шушы ауру сәбәпле ул уразага керә алмый. Теге ялкаулык сәбәпле түгел, булдыра алмыйм сәбәпле түгел, миңа авыр дип андай сәбәп белән түгел, бәлки инде әгәр дә инде бер шундый ауру, ул ауру анарга инде уразага керергә бер камаушаулык китерә икән, андый вакытта инде ул нишли? Ул көнгә көн инде ул 200 сум фидия садакасын түләй, иншаллах. Һәм инде шулай ук без инде беләбез, инде ул хәзерге вакытта гына түгел, бәлки инде ул монарга хәтлдә булган, безнең инде төрле мәҗлесләр тукталды, бигрәк тә инде авыз ачтыру мәҗлесләре инде тукталды, җәмәгать белән җыелышып, бер урында җыелышып, без инде авыз ачтырмыйбыз, ифтарны кылдырмыйбыз, шуңа күрә инде ифтарлар һәрберсендә инде үзендә өендә ифтарлары була, шуңа күрә инде ул ифтарларны кайдыр мәҗлесләргә барып, кайдыр җыелышып, алай ифтарларны уздырмый. Менә шуңа күрә инде менә шундый бер быел особенный дисәк тә була, особенный гына бер Рамазан. Әлхәмдүлилләһ, ләкин һәрбер әйбердә Аллаһның бер хикмәте бар. Менә шуңа күрә менә бу хикмәткә карата без инде иншалла үзебезнең Рамазан айларыбыз менә шундый рәвештә быел Аллаһ теләсә уздырырга Аллаһ Тәала насыйп итсен иншалла. Шуңа күрә инде монда ничектер инде куркырга түгел, бәлки инде нәрсә әйтәсем килә. Уразаның хикмәте нәрсәдә? Без беләбез, уразага бер нәрсәдә бер нинди кымаушаулык китерми, әгәр дә кешенең исәнлеге бар икән, әгәр дә ул исән икән, ул сәламәтлеге бар икән, ул уразаны тота ала. То есть монда бер кемдә, бер нәрсәдә бер нинди кымаушаулык китерә алмый. Менә шуңа күрә инде монда нәрсәгә карата килә? Әгәр дә инде безнең уразага кергән вакытта, менә җәмәгать әлбәттә ничектер җиңелрәк сиздерә, чөнки мәчетләргә барабыз, намазлар укыйбыз, мөселманнар белән күрешәбез, бергә тәравихләр укыйбыз, үзенә күрә бер шундый бер матур, ничектер ураза да җиңел бергә тоткан вакытта. Әмма монда Аллаһ субханаһу ва тәала бераз генә сынау безгә бирә. Нинди сынау? Уразаны без инде ничектер җәмәгать белән түгел, инде бераз үзебезчә үдәгенә ялгыз сәктә була, гаилә белән без уразаны тотабыз. Шуңа күрә инде монда һәрбер кешенең, һәрбер мөселманнарның ихласлыгын Аллаһ Тәала тикшерә, чөнки Аллаһ Тәала Коръәндә әйтә, һәрбер гыйбадәт ул ихласларына карата. Шуңа күрә әгәр дә кеше ихласлы икән, Алла ризалыгы өчен тота ала икән, анарга инде ул үдә дә тота аланы. Шуның белән инде ураза турында Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямда хадисендә инде без аны беләбез. Хадисны беләбез, чөнки һәрбер изгелеккә әгәр дә Аллаһ субханаһу ва тәала савапны уннан 700-гә хәтле бирсә, әмма ураза өчен без беләбез, ураза өчен Аллаһ Тәала савапны айрым бирә. Ас-сауму ли ва ана аҗзи биһи дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тәала кутси хадисендә, ураза ул минем өчен, һәм мин шушы ураза өчен мин аның әҗерен бирермен ди. Менә шуңа күрә инде без монда да сыналабыз. Аллаһ субханаһу ва тәала шушы без беләбез, ул ураза ул бердән-бер шундый бер гыйбадәт, без аның белән рия кыла алмыйбыз. То есть ураза белән без бер нинди рияны кылып булмый, чөнки аны кешегә күрсәтә алмыйбыз. Кешегә күрсәтә алмагач, аның бер нинди риясы юк. Менә шуңа күрә инде әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субханаһу ва тәала безне менә шушы гыйбадәт белән безне хәтта риядан да иншаллах саклый. Мен шуңа күрә инде кутси хадисендә Аллаһ субханаһу тәала әйтә: "Ас-сауму ли ва ана аҗзи биһи, ядъу шахаватуху ва аклуху ва шурбатуху мин аҗли." Нәрсә дигән сүз? Ураза ул минем өчен, чөнки уразалы кеше үзенең ризыгында, үзенең эчемлегендә, үзенең шахватында ни өчен калдыра? Минем өчен калдыра. То есть, әгәр дә без инде намазга килгән вакытта, намазга ярып китәбез җәмәгатькә, ничектер җәмәгать белән намазны укыйбыз, ул ничектер җиңелрәк тә кебек, чөнки инде бөтен кеше укый, син дә укыйсың, бөтен кеше мәчеткә бара, син дә мәчеткә барасың. Монда инде җәмәгать белән юк. Ураза инде ул ялгыз үзен. Син һәм Аллаһ Тәала. Аны беркем дә больше белми дә, беркем дә аны күрми дә синнән, син һәм Аллаһ Тәала. Һәм шуңа күрә инде Аллаһ субханаһу ва тәала мин аҗли, ул ризыктан, эчемлектән, шахватлардан, үзенең шушы җинси булган мөнәсәбәттән ни өчен тыйла? Минем өчен тыйла. Ва сауму джунна, һәм шушы ураза без беләбез, Аллаһ субханаһу тәала шул кутси хадисендә дәвамында әйтә, ураза ул джунна, ул инде бер калкан кебек.
Ул бер шит кебек булып тора. Валисаим фархатан. Һәм инде беләбез, ул хадисне барыбыз әйткәнбез бар. Ураза тотучының аның ике шатлыгы бар. Беренчесе ул хина юфтыр, ул ифтар кылган вакытта, авыз ачкан вакытта, ва фархатун хина ялqa раббаху. Һәм икенчесе ул Аллаһ каршында басканда, Аллаһ каршында баскач, инде ул шушы мин альхамдулилlah уразаны тоттым, уразалы булдым альхамдулилlah. Нинди халәттә булсак та, без инде кышкы көннәрендә дә тоттык альхамдулилlah, җәйге көннәрдә безгә эләкте альхамдулилlah. Һәм инде шушы шундый халәттә дә без ураза тотабыз. Шундый халәттә дә без ураза тотабыз. Аллаһ Тәала безгә мондый халәттә, хәзерге вакытта, коронавирус вакытында мәчеткә бара алмыйбыз, мәчетләр бикле, кешеләр белән аралаша алмыйбыз. Менә шушы вакытта да без уразалы килеш үзебезнең вакытларыбызны уздырырга тиешбез, иншааллах. Һәм менә шуңа күрә менә бу хадисләргә таянган вакытта да, әлбәттә, менә күреп торабыз, Аллаһ Тәала ли аҗли, бу уразаны минем өчен тота. Минем өчен тоткач, димәк, аның савабын да мин бирәм ди. Аның савабын да мин бирәм. Ва ана аҗзи бихи. Мин шушы ураза өчен савабны мин бирәм ди. Менә шуңа күрә инде хәтта беләбез хадисләрне кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршында баскач, инде әгәр дә кемнеңдер дөньяда яшәгән вакытта, кемгәдер әгәр дә без кемнеңдер без рәнҗитсәк тә, кемгәдер бездән кемдер золымлыкны күрсә дә, сизсә дә, кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы мазлум кешеләрне, то есть бездән зарар күргән кешеләрне бастырып, савапны ала. Уразага Аллаһ Тәаләгә тидертми. Чөнки ураза ул минем өчен тотты. Менә шуңа күрә инде бу ураза сәбәпле бу кеше җәннәткә керә ала. Шуңа күрә инде мөхтәрәм җәмәгать, мөхтәрәм мөселманнар, без инде уразадан мәхрүм калырга тиеш түгелбез. Без үдә намазларын да укый алабыз, альхамдулилlah, бер ни тыю юк. Без уразаларын да тота алабыз, альхамдулилlah. Менә шуңа күрә инде шушы фөрсәтне, шушы мизгелләребезне, шушы мөмкинлекләрне без барыбызда да кулланырга тиешбез, иншаллах. Һәм шушы мөмкинлекләрне инде без кулланып, үзебезгә Аллаһ Тәала вәгъдә ителгән савапларны, иншаллах, Аллаһ Тәала безгә алырга насыйп итсә иде, иншаллах. Ва кулу каули һаза ва астагфируллаһи ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.